Олы Шоқмақ ауылында яшәүче Гариповлар гаиләсе тырыш булулары өстенә кул эшләренә дә бик уңган. Гаилә башлыгы үз куллары белән ишек алларында әкият дөньясы булдырган. Кул эшләренә осталыгы буыннардан күчеп килә торган сәләт икән. Әни үзе тырышныкы, олы абыйсы тырышта балта остасы булып, гомер буена өйләр салып жүргән. Ильяс дигән абыйсы менә шул талдан читәннәр үреп, башка әйберләр, казыялары, кәрзиннәр мотор иттереп үреп, эшләнмәләр ясаган ие. Чабаталар да үргән Ильяс абыйсы. Фәнис абый авыл котельныйында оператор булып эшли. Хәрби хезмәттән кайту белән комбайнга утырган егет озак еллар хуҗалыкта механизатор булып эшләгән. Иң беренче утырма читәнне ул моннан 7 ел элек үргән. Читән үрү идеясын Фәнис абыйга әнисе тәкъдим иткән. Әни утыртма читән үреп каралы улым дигәч, утыртма читән үреп күрсәттем. Утыртма читән мотор килеп чыкты. Шуннан соң тагын да дәрт сынып китеп, читәннәрне заказга эшли башладым. Җирлебездә безнең уңган булган сәбәтле семьялар бик күп. Шуның берсе менә безнең Гариповлар семьясы. Алар безнең мәдәният йортында да бик активлар, авыл җирлегендә дә булган мероприятиеларда үткәрелгән чараларда бик актив катнашалар. Кайчан килеп кермә, менә мин көндә эшкә чыкканда аларга керәм инде. Бере идеям булса, уртаклашып, әйдә эшләп алыйга дисәм, хәзер әйдә эшлибез дип тотыналар да барып та чыгабыз. Ишек алдында авылы күренеше, читәнле койма белән уратылган ишек алдында әби белән бабай гапләшә чәй эчеп утыра. Бабай күрәсең сугыш ветераны, кәч төмендә медальләре дә бар. Аркылы кул пышкысы, шүлмәкләр, сиртмәле кое, ояда дөньяны күзәткән кышлар барысы да безне сугыштан соңгы елларга алып кайтадыр төсле. Тормыш иптәшем Энҗе белән бергәлеп эшлибез. Балалар белән ярдәм итәләр, алар ярдәмләшеп яшәү рәвеше шулай мотор булайын. Бер хыялым бар, Чабата үрүгә ниятлим әле. Алла бирсә, барып чыкса. Фәнис абый бакча артында ял итү урыны да ясаган. Биредә тәңгенә түгел, җан да ял итәдер. Әмма бу байвакны тормыш иптәше Энҗе белән бергәләп ясаганнар. Кызлары Аида да әти-әнисе кебек кул эшләренә дә, рәсем ясауга да бик оста. Йокыйгындагы рәсемнәр мәктәп укучысы кулы белән ясалган. Ознакайлардан килеп алдылар читәннәрне. Клубларга, үзебезнең клубларда алып китте. Менә шуннан урамнарга кәрзинәләр үре башладым, чәчәкләр куярга, үстерергә. Шуннан соң шушы байбак килеп чыкты инде. Уйладым да, шуны үрдем. Йорттагы бер бүлмәне агач кәүсәсеннән түгәрәкләр кисеп ясаганнар. Кызы зуррак формадагы мондай түгәрәкләргә рәсемнәр дә төшерә. Хәтта күлмәкләргә дә алар үзләре теләгән орнамент һәм бизәкләр белән махсус буяу ярдәмендә рәсем ясыйлар. Мин бу киселгән агачларны обой ябыштырганчы чисто экологический материал кисеп ябыштырам. Кыз рәсем ясаганда шомартып бирәм. Рәсем ясарга шулай булгач җайлы була. Менә шундый уңган кешеләр яши арабызда. Тыйнак булгач, алар үзләренең эшләре белән мактанып та йөрмиләр. Моторлык тудыручы бу гаиләнең капка төбе үк гөлбакчага тиң. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.